Мәгълүм булганча 85 елдан соң Башкортстанда да, Татарстанда да, Русия Федерациясының күп төбәкләрендә бик күп милли оешмалар, татар башкорт җәмгыятьләре оешты. Алар һәрбер җәмгыятьнең үзенең бурычы, үзенең максаты һәм менә шул һәрбер милли үзәк җәмгыятьләр тирәсендә элек билгеле булмаган кешеләр, актив шундый шәхесләр пайда булды. Менә 21-нче гасырда бик күп оешмалар бар, әмма Мәскәүдә татар штабы дигән бер җәмгыять барлыкка килде һәм аның җитәкчесе Рөстәм әфәнде икәнен белдек һәм бу җәмгыять һәм аның җитәкчесе безгә сер булып калды. Ләкин озак күптә үтми Рөстәм әфәнде менә бу серне таратты. Ул ничек таратты? Ул үзенең актив эшчәнлеге белән, милләтне яратуы белән, милләтнең алга китешенә, мәдәниятен үстерүгә зур өлеш кертүе белән үзенең җәмгыятен раслады. Һәм без инде менә беләбез, бер 10 ел эчендә бу җәмгыять Русия Федерациясендә генә түгел, Татарстанда һәм Башкортстанда гына түгел, дөнья киңлегендә абруй яулады. Һәм мин белән бу җәмгыятьнең җитәкчесе булып сез Рөстәм әфәнде торасыз. Әгәр дә бу йөкнең төбенә сез җигелеп тартмасагыз, әгәр дә сезнең иманыгыз шундый чиста булмаса, сезнең кыйблагыгыз дөрес булмаса, бер эштә килеп чыкмас иде. Без күрәбез, сез эш артыннан эш күрсәтәсез. Мин мәсәлән шәхсән сезнең бер проектыгызда да катнашканым булмады. Мин сезнең белән артык таныш та түгел, ләкин мин сезнең эшләрегезне күзәтеп барам. Без бик шатбыз. Безнең милләттәшләр арасында сезнең кебек шундый актив кеше булганга һәм менә минем янда безнең Башкортстанның күренекле җырчылары Нәзифә Кадырова, Фәнвәл Әхмәтов тора. Әлбәттә, мин дә, алар да, без барыбыз да шатбыз сезнең шундый сау сәламәт, актив эшләвегезгә һәм без сезне шул көннәрдә билгеләнәчәк 60 яшьлек юбилейгез белән котлыйбыз. Сезгә саулык, сәламәтлек телибез һәм киләчәктә дә милләт өчен армый-талмый эшләргә насыйп әйләсен. Тотыгыз бишне. Рәхмәт. İşide şatlığın bilen nurlar şeşip ayaltırıy. İskele kırıncil bilen yaprak bağışlar kaltırıy. İskele kırıncil bilen yaprak Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Мин Фәнвәл Әхмәтов булам инде. Тамашачылар күптән таны 50 елдан артык җырлыйбыз инде без. Менә Нәзифә Кадырова белән бергә эшләй башладык. Филармониядә, Башкорт филармониясендә һәм һаман да бергә менә әле Казан чакырды делегат итеп. Менә 30 еллыгы бөтен дөнья конгрессының, татар конгрессының менә шуңа бәйрәмгә килдек. Һәм инде ишраклы рәвештә дип әйтик, Рөстәм әфәнде белән күрештек. Аны инде мин элегрәк тә беләдем. Ул инде бик милләтпәрвәр, бөтен кешен, бөтен җанын тәнен шушы милләт өчен фида кылган кеше дип әйтергә кирәк инде. Менә Аллага шөкер күрештек тагын, дусларча сөйләшеп торабыз, матур иттереп. Казаныбыз безне чакырып тора, Казаныбызга рәхмәт. Менә шулай иттереп очрашып торырга, күрешеп торырга насыйп булсын, алдагы көннәрдә дә исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Рәхмәт. Рөстәм әфәндене шын күңелдән шушы якынлашып килгән юбилей белән котлыйсым килә. Аңа уңышлар, якыннарының, туганнарының, дусларының, гаиләсенең кадер хөрмәтендә озын-озак гомерләр насип булсын. Шын күңелдән котлыйм
һәм менә шушындый егетләр күбрәк булса, безнең илебездә, безнең телебездә сакланыр, безнең татар милләтебез Алла бишектә яшәр һәм яшәсен. Рөстәм әфәнде. Рәхмәт.